Hayırlı gün muhterem tamашачылар. Bugün Adnan'ın barımız içinde en yaktı, en kadirli Cumhur ertesinde sizin bilen efirde min Nazim Seferi bulurman. Min anı bizim şırыбызға bek bұрынғы zamanlarını gezip gelip çıkan magikan etip göz aldым. Şulay bulmaganda ol dünya tamaşaçıсын taң kaldırырлык, уйланырга мәҗбүр итәрлек сәнгать әсәрләре иҗат итә алмас иде. Кайлардан килгән авыл баласына шундый сәләт. Ничекләр уйлап чыгара ул андый әкияти сыннарны. Әлеге һәм безне кызыксындырган башка сорауларга җавап табу өчен без аның бүген студиягә үзен чакырдык. Әлфис Ясауи улы Сабиров 1985 елның 11 июлендә Пермь краендагы Ишем авылында иҗади гаиләдә туган. Мәктәптән соң Пермьдагы педагогия училищесын тәмамлый. Аннары Илья Глазунов исемендәге Россия рәсем һәм сынлы сәнгать академиясында белем ала. Студент чагында ук бүген иң уңышлылардан саналган сыннарның берсен ясый. 2013 елдан башлап күргәзмәләрдә катнаша. 2 тапкыр Парижда аның үз күргәзмәсе булып уза. Үткән ел азагында аның эшләрен Дубайдагы күргәзмәгә куйдылар. Бакый Урманчы исемендәге бүләк иясе. Хатыны Александр белән бер ул һәм бер кыз үстерәләр. Hayırlı gün Әлфис. Hayırlı gün Назим абый. Вакыт тауып студияга килгән өчен бик зур рәхмәт беренчедән. Икенчедән менә Эшкәре татар авылында үскән авыл баласының каян килгән менә бу мифологиягә, әкиятләргә табыну дип инде менә алар дөньясына чуму дигән әйбер. Без барыбыз да әлбәттә әкият тыңлап үскән кешеләр, ләкин менә сиңа каян килгән ул? Минем уйлавым буенча шул кичкенәдән инде ул шул бер бар булган әкиятләр, ата-бабалардан ишеткән шул төрле хикәяләрдән инде ул дип уйлыйм инде. Риваятләрдән. Әйе. Шулар әлегә бераз зур үскәч, шуларга карап, шул нәрсәләргә таянып, менә үзеңнең фантазияңны кулланып, менә шундый әйберләр ясарга була дип уйлыйм инде. Синең әсәрләреңдә менә караган кеше Борынгылык белән бүгенге тоташа шикелле. Менә борынгы мифлардагы, без белмәгән, без әкиятләрдә генә ишеткән затлар бүгенге көннең төсмерен ала шикелле. Кай вакытта әле космик төсмердә бирелә шикелле аларга. Ничектер без күз алмаслык иде. Син моның белән нәрсәдер әйтергә телисеңме? Ниндидер икенче төрле караш ташларга индисеңме? Нәрсә дигән сүз бу? Минем сыннарны ясаганда шул күз алдымда тотасы килә инде борынгы заманны һәм киләчәкне һәм шул ике заманаларын таштырып кешегә яңа история күз алдына барлыкка тудырасы килә инде. Минем әйтүемчә, менә шул сыннарда төрле вакытны күрсәтү, төрле табигатьне күрсәтү һәм кешенең тормышын күрсәтү минемчә ул шул беренче урында торырга тиеш дип уйлыйм инде. Bunlar uylap çağrılgan zatlar diye bölüm demeyim şeyim, obrazlar diye bölüm. Şimdi, lakin alanın kayberleri, ben karab turam, tegi sileşuda da etkenim yani, niye bir tabıldıklarga da şağanlar alar, tarihi tabıldıklarga da şağan şekilde. Әйе, күбесе менә миңа шул килешә инде, менә бар булган сыннарда күрсәтәсе килә менә шундый вакыт узганын инде. Кайчакны ул табылдыкларга охшаган әйме, кайчакны бөтенләй икенче төрле төскә кереп, икенче төрле формага кереп, менә шундый тормышның менә гөрләп яшәгәнен күрсәтергә була инде ул. Һәм менә шул скульптураларда, сыннарда күрсәтергә була төрле әйтик мифологик хайваннарны, төрле геройларны, әйтик батырлармы, анда принцессалармы, төрле әйтик шул бер тарихны ясаган шул персонажлар инде ул. Ләкин алар синең образларың инде, синең күз аллауыңнан килеп туган образлар. Ул барысы да күбесе инде минең образлар. Ул бөтен образлар таянылган инде менә уже безгә таныш булган шул мифология, легендалардан инде. Менә бу сыннарны ясаганда башта син менә шундыйны ясыйм дип образ тудырасыңмы күңелеңдә? Әллә ясый гына кул үзеннән үзе шул нәрсәне китереп чыгарамы менә? Ничек аның тәртибе? Беренче вакытларда менә шул ничектер үзеннән үзе килеп чыга торган иде. Менә уйлыйсың бер эш эшлим дип, ләкин эшләгән вакытта башлагач инде күпмедер вакыт узгач икенче эш килеп чыгу мөмкин дә бар инде. Хәзерге вакытларда һәр эшне уйлыйм инде,
Тәҗрибә килде хәзер инде. Нинди эш булырга тиеш, нинди тема, нинди идеясы, нинди символикага беренче урын куям һәм шуларны биш барысында биш карап өйрәнеп инде менә эшлим инде эш определенный темага инде. Син безнең татарның заманасынчысы гына түгел, мен белүемчә хәзер графика белән дә шөгыльләнә башлагансың икән, һәм ювелир эшләнмәләр белән дә шөгыльләнәсең икән. Менә безнең стильдә яткан ювелир эшләнмәләр бар име, һәм хәтта парфюмериягә да мөнәсәбәтең бар икән. Менә тагын бер әйбер әйтмәле, сезнең эскизлар буенча дизайнер паласлары да эшләнә дип беләм мин соңгы вакытта. Булар нәрсә дигән сүз? Бу синең мифлардан һавадан җиргә төшүеңме? Мифлардан тормышка кайтуыңмы? Әллә буларны нәрсә берләштерә гомумән? Булар бит төрле юнәлеш шикелле сәнгатьтәге. Буларны барысын бергә инде әйтергә була, шул тарих дип әйтергә була инде. Һәм иң беренче чиратта минем әйтәсе килә гореф-гадәтләргә кире кайту. Һәм менә шул гореф-гадәтләрдән, төрле безнең ата-бабалар сөйләгән сөйләмнәрдән менә күрсәтәсе килә яңа современный формасында, заманча формада күрсәтәсе килә. Менә әйтик, шул ук сыннарны башласак, һәм шул ук ислимайларда, төрле языкларда, балдакларда менә яңа формада, яңа әйтик образлар, яңа идеяларны тудыра торган нәрсәләр инде. Һәм бер милли дә буларга тиешме? Миллилек тә буларга тиеш шунда ук. Менә әйтик, абстракт әйбергә түгел. Шулай, менә күп әйтик исемнәр, сыннарның исемнәре минем аталган инде шул татар сүзләре белән әйтик, шул ук аю балаймы, бүре, тулпар, суукыз, борынгыдан һәм башка эшләрем менә шул минем уйлавым буенча шул татар сүзләре минем уйлавым буенча ул сыннарга бик шәп булыша инде ул. Һәм бүтән татар телен белмәгән кешеләргә дә ул бик кызыклы дип уйлыйм. Кирәк китергә уйланырга һәм беренче чиратта кеше үзенә шул күргәзмәгә килгән кунаклар инде үзләренә сорау бирәләр. Әгәр дә сорау килеп чыккан икән, ул сорауга җавап табасы килә. Менә шунда башлана инде безнең шул зур бер әйтик зур әкият, тылсымлы дөнья, һәм шул тылсымлы дөньяда күргәзмәгә килгән кунак менә үзенә шул сорауларга җаваплар эзләп табып, үзенең гомерен, тормышын, бу дөньяны аңларга да мөмкин була дип уйлыйм инде. Белүемчә, менә бу сәнгать әсәрләренең реплика диләр инде анимы, сезнең телдә төгәл копиясы 9-дан алып 12-гә кадәр булырга мөмкин, име? Төгәл копиясы. Менә кызыксынучылар күбрәк булганда, сезнең мәсәлән аю бала, мәсәлән, ул сезнең брендыгыз инде кем эшләйм, ул сезнең гәүдәләндерүче эшегез, тип эшегезләрегезнең берсе. Менә сораучылар күп булганда, бигрәк тә үзләренең шәхси коллекцияләрендә булдырырга теләүчеләр булганда, гомумән шәхси коллекциясе булмаган, мәсәлән, үзенең өендә яки үзенең символ итеп тотарга теләгән кешеләр өчен ничек булырга, каян нишләргә? Минем шул копиялар дигәндә иң күп сан шул 14-16 инде ул. Һәм мин шул санны арттырмаска тырышам. Ул сан белдерелә инде шул теләүчеләр күпме барлыктан. Шуңан барлыкка килә инде ул. Вот уйлыйм инде шул әйтик шул саннан күп булырга тиеш түгел сыннар. Һәм теләүчеләр күп булса да, ул санны арттырырга ярамый. Чөнки ул санны арттырсаң, синең әйтик бу сын сәнгать әйләнеп китә, менә шипатрепка, кутай шипатребына әйләнеп китәме? Андый нәрсәгә әйләндерәсе килми, чөнки минем уйлавым буенча сын сәнгать, булай да сәнгать аша бик күп нәрсә аңларга була дип уйлыйм инде мин. Мин шул беренче очракта шул кешенең тормышын күрсәтә торган инде шул иң төп максат минем шул инде. Шәхси күргәзмәләр аңлашыла, шәхси коллекция дөресрәге. Шәхси коллекциягә эләгү инде ул миңа калса ниндидер бер тоткынлыкка эләгү шикелле килеп чыга, үзенең синең әсәрең. Менә төп әсәрләрең халыкка күбрәк, тамашачыга күбрәк танылсын өчен күргәзмәләр оештырырга туры килә бит инде, Менә бу күргәзмәләр оештыру
күбрәк вакытны алып синең иҗатыңны шикләмиме дип сорыйсым килә. Чөнки һәр кайсы бит вакыт сорый торган. Шикли, әлбәттә. Ләкин барыбер шикләсә дә, менә шуны эшләргә туры килә инде. Минем төп максатым тагын бер инде шул күп кешеләргә бу идеяны таратырга, күрсәтергә. Менә монда Казанга килгәч тә, менә үземнең шул социаль ширтәләрдә язам инде, менә шулай идеяларны таратыр өчен мин шулай Казанга килеп, Казанда, Татарстанга таратып, һәм бүтән шәһәрләрдә шул идеяларны, символларны, менә шул сыннар турында сөйләп, кешеләрдә кызыксыну уяту, кешеләрдә менә шул сынга кирәкле, әйтик, менә яңа күренеш булсын дип тырышуым инде. Әлбәттә, бу мастерскойда утырырга урын бик аз кала инде. Шул очрашулар, сөйләшүләр, хатлар язу, төрле проектларны яклау һәм шуларның өстеннән эшләү, шул эшләрне эшләргә бик күп вакыт китә инде. Монда инде шул ике тип вакыт инде, менә мастерскойда утыру һәм менә шул социаль эшләрне эшләп, барысын да йөгертеп эшләргә инде. Шуңа күрә менә шул ике араны ничектер яхшы иттереп эшләп, мастерскойда да урын калсын да, һәм булай эшләргә дә булсын дип тырышлыгым бар инде шунда. Мин нәрсәгә дип бирәм бу сорауны, кая таба барам сезне? Безнең җырчыларыбыз да элек сәхнәгә чыгалар да җырлыйлар, ләкин заманалар үзгәрде, продюсер кирәк дип хәзер бөтенләй продюсер булганда гына җырчының таныту мөмкинлеге җиңеләя, яки анда файдалы була башлый дип. Шуңа күрә сезнең дә менә шундый эш белән шөгыльләнүче кешеләрегез юкмы дип кенә соравым. Хәзер менә соңгы арада без агент белән танышып инде, күптән танышып, соңгы арада эшли башладык. Эшне бик яхшы башладык дип уйлыйм. Уйлыйм инде киләсе заманда менә яхшы күргәзмәләр ачып, яхшы эшләр эшләп, менә шәп күп кешеләргә, кунакларга күрсәтеп булыр дип уйлыйм инде. Менә мин монда карап утырам, бу юбилей эшләнмәләрегездә, алар да сезнең мәгълүм сыннарыгызның дәвамы шикелле. Бу әлбәттә кул эше инде, монсы да кул эше буларның. Мин хәзер аңлый башладым сезгә bizim сорау биргәннән соң да, Чыннан да берсен икесеннән аерып булмый шикелле, алар бер үк иҗат бит инде алар, Төрле өлкәдә кулланылсалар да. Менә мондый бизәнү әйберләрен кулланучылар булыр дип уйлыйсызмы? Алар хәзер үк уже бар инде. Минем уйлавым буенча, мин ул эшләрне беренчедән шул музейларда күрсәтү өчен ясыйм инде. Бер шул тупланма була инде ул. Музейларда, төрле күргәзмә залларында күрсәтер өчен килгән кешеләргә, белгечләргә кызыклы булсын дип, мин менә шундый дөнья төзәсем килә инде. Сыннылардан, шул балдаклардан, менә безнең бик яхшы Ислимаебыз бар инде, келәмләр инде, шул барысы бергә безгә, әйтик, безне якынлата инде шул тылсымлы дөньяга, һәм шул тылсымлы дөнья аша без үз-үзебезгә якынлашабыз дип уйлыйм. Тамырыбызга, тамырларыбызга якынлашабыз, ата-бабаларга, һәм без үз-үзебезгә икенче яктан карыйбыз. Икенче яктан ашабыз дөньяны, Шулай, Менә бер әңгәмәгездә сез булай дигәнсез, безнең һәйкәлләр мәсьәләсендә без һаман да бер шаблон буенча барабыз дип. Чыннан да мин килешәм сезнең белән. Бастырып куябыз, атка атландырып берәр кешене, яки анда берәр төрле кулын алга яки тагын каядыр сузган кешене, Менә шундый ничектер әдәбиятта инде бер шаблоннар белән генә эш итәбез. Менә шундый тирән мәгънәле кешене уйландыра торган, тирәнгә төшергә мәҗбүр итә торган эшләр һәйкәл булып басыр өчен Россиядә бик күп вакыт кирәк булмас дип уйлыйсызмы? Анда вакыт күрсәтер инде аны. Минем уйлавым буенча, монда бик шәп, бик күп сөйләшергә, аралашырга кирәк инде. Һәм монда төрле проблемалар бар. Шул проблемаларны хәл итеп эшләр өчен монда бик күп эшләр эшләргә кирәк инде ул. Сын сәнгате булай да ул бик авыр эш. Шуннан да менә шәһәр территориясына шул сын сәнгатьне чыгар өчен ул шәбрәк тә шулай да авыр дип уйлыйм инде мин. Шуңа күрә монда
шул үз булган идеяларны яклап, шул Аңлатып, күбрәк төшендереп шуларны име? шуларны аңлатып, кешеләргә сөйләп. Менә бу чакта мин сезнең белән килешәм, чыннан да Дашин Намдаковның хәтерләсәгез, шулай ук зур тавышлар чыгарды заманында име, кайдандыр алдырдылар, кайдандыр куйдырдылар име. Безнең үзебезнең менә бу гаилә ни белән Казан янында куелган сыннарда заманында бик күп бәхәсләр тудырды. Һәм аңлаган кеше аңлады. Алар торалар үзегез әйтмешли, алар бар, алар факт. Һәм әнишә бәле Намдаковны гына булырга тиеш, мәсәлән. Шул Әлфис Сабировның да эшләре булмаска тиеш. Үзебезнең татар эшләгән, үзенең борынгы тамырларына ишарәләгән, аның белән бәйләгән эшләре дә булмаска тиеш дип. Мин мәсәлән, аны күз алдым, булырга тиеш дип уйлыйм. Мин дә шулай дип уйлыйм инде. Чөнки кешенең тормышын төрлечә күрсәтергә була инде әйме. Минем уйлавым буенча шәһәр урамнарында, паркларында төрле сыннар күбрәк булса, шуннан да безнең ирегебез, әйтик, безнең горизонтлар инде фикерле офыгыбыз киңәер. Шуңа күрә урамнарда менә шул яңа сыннар, яңа форма сыннары инде күбрәк булса, мин уйлыйм, шәһәрдә шәбрәк булыр дип. Сезнең күргәзмәгез Казанда узды, алга таба да булыр дип уйлыйм. Дубайда гына түгел, Дубайда әле бүген дә хәтерем ялгышмаса бара бугаймы, февральгә кадәр дәвам итеп иттегез име? Кеше бер күрмәсә бер күрер дип уйлыйм. Җитәкчеләр дә күрерләр һәм игътибар итәрләр менә мондый сәнгать әсәрләре, үзебезнең татар җегете иҗат иткән сәнгать әсәрләре, үзебезнең калаларыбызны, үзебезнең музейларыбызны бизәргә тиеш дип саныйм, һичшиксез. Бу эшегездә уңышлар насыйп булсын. Бүгенге сөйләшүебез азагына якынлаша. Шуңа күрә biz хәзер Марсель Пруст соруларына күчәбез сезнең белән. Синең үзеңнең төп сыйфатың? Эшчәнлек, түземлек, үҗәтлек име? Беренчедән сабырлыктыр инде. Ул фамилиядан килеп чыга име? Фамилиядан алып. Әлфис Сабиров, сабыр. Иратлардагы сез югары бәя иткән сыйфатлар нинди була? Иратларда хас сыйфатлар, асыл сыйфатлар. Көч инде беренчедән һәм әйтик олыйрактыр инде ул. Көч олыйрак. Киң күңеллек име? Киң күңеллек. Хатын-кызларда асыл сыйфатлар нинди беренче сыйратта атар идегез? Чибәрлек. Чибәрлек иң беренчесе инде ул. Мин шул сыннарда да, сыннарны эшләгәндә дә шул чибәрлеккә беренче игътибар итәм инде. Чибәрлек һәм Сөйкемлелек, сөйкемле сөяге бар диләр татарда име? Шул әни булуы инде беренче урында. Синең иң зур җитешсезлегең? Ялкаулык. Һәр вакытта эшли торган кешеләргә кул итеп әйтәләр име? Ул күрәсең бөтен нәрсә шуңа бәйләнгәндер инде. Тырыш кеше һәр вакытта үзен тагы да тырышрак эшләргә тиеш дип саный торгандыр. Синең өчен иң зур бәхет нәрсә ул? Иң зур бәхет шул гаиләдер инде ул беренче урында. Гаилә һәм үзеңнең хыялларың тормышка ашу. Амин, шулай булсын. Алга таба да үзегезнең хыялларыгыз тормышка чыкмана калмасын. Сезнең хыялларыгыз тамашачыларның күңеленә сеңерлек булсын. Бик зур рәхмәт сезгә, Минназар. Рәхмәт, исәнлектә күрешик. Дөньяга башкалар күзлегеннән чыгып түгел, бары тик үз фикерләвеннән, үз тәрбиясеннән чыгып карый белүчеләрне генә үзенә сыендыра сәнгать дөньясы дигән бер фикер иясе. Шундыйлардан үрнәк алып яшәргә язсай дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам, исәнлектә күрешик.